Бу атнада, ягъни 20 октябрьдә Республика Дәүләт Советының бер юлы 2 утырышы үткәрелә. Төп мәсьәлә Татарстан президентының Дәүләт Советына еллык юлламасы булачак. Парламент хәбәрләре белән Алия Галиуллина таныштыра. Салих Сайдашев исемендәге зур дәүләт концертлар залында парламентның 35-нче утырышы планлаштырылган. Анда президентның Дәүләт Советына республиканың эчке һәм тышкы хәле турында еллык юлламасы игълан ителер дип көтелә. Киләсе 36-нчы утырыш көндез парламентта узарга тиеш. Көн тәртибендә төп мәсьәлә 2023 елга һәм 2024-25 елларга планлаштырылган чорга бюджет проекты. Документ профильле юнәлешләр буенча комитетларда муниципаль берәмлекләр вәкилләре белән республика киңәшмәсендә һәм парламент тыңлаулары вакытында тикшерелде. Бюджет профильле парламент комитеты утырышында да төп мәсьәлә булды. Ул катлаулы сәяси һәм икътисади шартларда формалашкан. Кертелгән санкциялар ил икътисады үсешендә зур чикләүләр бирә. Шулай да кайбер тискәре нәтиҗәләр төзәтелде. Матбугат конференциясендә аларга бюджет, салымнар һәм финанслар комитеты рәисе Леонид Якунин да аңлатма бирде. Узган атнада Фәрит Мөхәммәтшин Түркменстанның Казандагы генераль консулын кабул итте, җәмәгать судьяларына таныклыклар тапшырды. Республикада Татарстан конституциясына 30 ел үзеңне тикшер онлайн конкурсы да тәмамлана. Разговоры о важном, мөһим темаларга сөйләшү 1 сентябрьдән башлап һәр дүшәмбедән 1 дәрес Россиянең барлык мәктәп укучылары өчен бердәм. Бу дәресләрдә укытучылар балаларга төп укыту программасына кагылмаган иң мөһим темаларны җиткерергә тиеш. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Казанның 182-нче лицейында шундый дәрес бирде. Әле сагать 8-дә тулмаган Фәрит Мөхәммәтшин лицей коллективының иминлеген саклау чараларын карый. Укучыларны сәламли. 5-нче Б сыйныфыннан да Иван Ремезов җиңү волонтерлары хәрәкәтенең иң яхшы әгъзасы. Күптән түгел ул үзенең остазы, тарих һәм җәмгыять белем укытучысы Сергей Гребенкин белән парламент рәисенең кабул итүендә катнашты. Фәрит Мөхәммәтшин тәкъдимне бик теләп хуплады. Атна дәүләт флагларын күтәрүдән, Россия һәм Татарстан гимннарын яңгыратудан башлана. Россиядә әтиләр көне 2-нче тапкыр билгеләп үтелә. Ул ил президенты указы белән гамәлгә куелды, октябрьнең 3-нче якшәмбесендә билгеләп үтелә. Фәрит Мөхәммәтшин әтиләрнең һәр гаиләдәге әһәмияте турында гына сөйләп калмады, шәхси фикерләре белән дә уртаклашты. Үз әтисе Әлмәт шәһәр комитеты партия җитәкчеләренең берсе Хайрулла Динкаевич фронтовик буларак балаларын күп нәрсәгә өйрәткән. Парламент рәисе ватан пәрвәрлек, мәгариф һәм тәрбия һәр гаиләдә башланырга тиеш дип саный. Патриотизм куется здесь. Патриоты рождаются в семье, затем укрепляется это в школе. С подъема флага, с гимна России, гимна нашей республики. Это как раз то воспитание, которое требует любви к своей родине, любви к родителям, любви к педагогическому коллективу. Мондый дәресләрнең әһәмияте бәхәссез дип саный педагоглар, укучылар үзләре беренче тәэсирләре белән уртаклаша. Говоря важно по поводу отца, это очень полезная тема, и она необходима для каждого человека. Очень интересно, показывают видео познавательные, которые помогают нам понять тему саму полностью и понятно. Киләчәктә мөһим сөйләшү темалары әниләр, халыклар бердәмлеге көннәре, без төрле, без бергә темасы. 1 сентябрьдән башлап һәр дүшәмбедән Россиянең барлык мәктәп укучылары өчен 1 дәрес мөһим сөйләшү дип атала. Бу дәресләрдә укытучылар балаларга төп укыту программасына кагылмаган иң мөһим темаларны җиткерергә тиеш. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.